радио Жулаеваның концерті Қытайда. Жаңа біз рахмет. Группасын айтып тұрса да біз ектілікте қалды. Рахмет. Ертең тұрды. Сағатын бірекіне жеткенде. Доброго, шайдыки. Тәбирікте. Ну, біріншен, мұздық көпірі, менің елікті қиял. Қиял. Башқұртстанда яшайында мен ойлайтын обязательно Көші республика телен үйрені шындай барғайын шылай. Татарстанға келіп, татар тілін үйреніп, ойлап, қиялым тұрмышқа ашты. Үйрендік, ерланық һәм Аллаға шүкір, әлігі уақытта екі республика концерттар ішіп береді. Özellikle Berestan Komiye Sakarağı'nda bu konsertka bu bölümü. Прямо куңел ярахат болып кеткенде сразу әлбетте положительный ответ бердік. Рахматлымын. Элвин, мен шуны айтасым келе. Мен мұнда бүгін ойлаған емелі Тукай премиясына лауреат, біздің бетінде мына Тукай премиясына Алла берсе сеңа берелер биыл. Чөнки сенікі продюсер, шәп продюсер сен. Хәтта қауыштырдың. Һәм инде мен тагын шуны айтасым келе. Мәдәният министрына кіріп әйтәчәкмен, сиңа да Тукай премиясын бирергә вакыт. Мен аңладым инде, рәхмәт дигәч, синең җавабың бармы? Җавап. Элвин, кай, әйтә дә алмыйм инде. Элвин. Мин әйтә алмыйм, халык әйтергә тиеш. Мин халыкның бер вәкиле бит инде. Әйтелде, ишетелде, миңа рәхмәт. Рәхәтме? Рәхмәт. Ярый, Алла бирсә. Һәм инде менә хәзерге эстрадада Зөһрә Сәхәбиева бәлки аны аңламыйдыр инде. Пиар бик каты кирәкме ул? Атасы әйткәндәй, бүтә булган хәл, хәл ул ысын хәл ул. Ул ана әлбәттә халык пиарга әйләнде. Үздәр булган хәл ул ысын булган хәл. Ана ул дуслык күперендә бездә Аллаһка шөкер хатагай дуслаштыра. Салават белән Кожан дуслашасың. Салаватта тоже кертергә яраш шул вакытта дуслашасың. Гүзәл белән. Дуслашмадыгызмы? Как дуслашмадык? Без әләшмәдек. Җылаштыгыз өчен. Хәтта син дә җыладың, яшең агып чыкты. Үзем күрдем.